Аны үз вакытында җырчыларның адвокаты дип йөртәләр иде. Бу аның Россия авторлык җәмгыятенең Татарстан филиалы директоры булып эшләвенә бәйле. Композитор, җырчы, 700-гә якын җыр авторы Зөфәр Хәйретдинов турында сүзебез. Җырларының берничәсен генә атауда җитә. Су буенда учак кана, пар алкалар, мәхәббәтнең соңгы төне, агым су, югалтасым килми, яшисең килеп яшә, кайда син гармун, һәрберсе хит. Аның иҗат букчасында андый популяр җырлар шактый. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов турында сөйләрбез. Туксанынчы елларда туган тамашачы да, бүгенге җырчылар да аның җырларын тыңлап үскән дип әйтсәк ялгыш булмас. Үзе башкарамы, башкалармы, Зөфәр Хәйретдиновның җырлары мәгънәлелеге белән аерылып тора. Тик беренче чиратта үзен композитор түгел, җырчы ди ул. Консерватория белемле профессиональ җырчы. Зөфәр Хәйретдинов Питрәч районы Татар Казысы авылында туып үскән. Дини гаилә, әтисе мөәзин була. Ул тугач әнисенә каһарман ана исеме һәм алтын медаль биргәннәр. Чөнки ул 11 балалы ишле гаиләдә 10-чысы була. Заманалар хәтергә кебек түгел, муллык дигән нәрсә ул вакытта юк иде. Мин хәтерләйм, безнең киемнәрдә менә абый костюмын сала, ул костюм сиңа күчә. Абыйның курткасы улуса, курткасы миңа кала. Мин инде хәтерләйм дә, үземә минем яңа кием алганнар булдылар микән, юк микән? Гаиләдә бөтен абый апалары баянда да уйный, матур җырлый. Быел март аенда иң якын абыйсы Афзал вафат булган. Ул Зөфәрне баянда уйнарга өйрәткән, җырга мәхәббәт уяткан кеше. Мәктәпне тәмамлаганда җырчы булу уе бөтенләй булмый аның. Ул төптән уйлап эшли торган максатчан кеше. Аякта нык басып торырга кирәк дип уйлый һәм Казан инженерия һәм төзелеш институтына укырга керә. Дөресен генә әйткәндә, кечкенәдән җырласа да, сәхнәгә чыгара алмаганнар аны. Тыйнаклыгы кымачаулаган. Миңа әле яшь вакытта бер абзый әйткән иде. Зөфәр, синде артык тыйнак ди. Уршитау, синде артык скромный ди. Ә син беләсеңме ди? Скромность — это прямая дорога к неизвестности. Һәм мин шунда уйлап куйдым, бу биченнән дә шулай. Җыр шундый нәрсә ул. Әгәр син инде сәләтең бар икән, тавышың бар икән, ул сине барыбер үзенә тартып ала һәм башка җибәрми. Менә шуннан соң мин аның белән чын мәгънәсендә агуландым. 1983 елда консерваторияның вокал факультетына укырга керә. Шунда классик әсәрләргә гашыйк була. Опера һәм балет театрында эшли башлый. Тик 1990 елларда авырлыклар башлана. Элек, мәсәлән, һәрбер җырчы театрга кергән, алар бит инде анда штатта булып эшлиләр иде. Ә менә шу 90 еллардан штат дигән нәрсә бетте, контракт дигән нәрсә башланды. Әгәр син спектакльдә җырласаң икән, акча аласың, җырламыйсың икән, бармагыңны сурасың. Узак түзә алмадым. Чөнки мин уйладым, театрда артык үсеп булмаячагына. Опера һәм балет театрында 8 ел эшләгәннән соң эстрадага китә ул. Ул вакытта инде аның җырлары да радиода яңгыраган, халык арасында берникадәр популярлыгы да булган. Халык аның концертларына зал тутырып килә. Башкортстанда гастрольләрдә йөргәндә Уфа янында гына Былыгевич дигән шәһәр бар. Концертыбыз башланды. Безнең аппаратурабыз янып чыкты. Халык шыгрым программаны әлбәттә үзгәртергә туры килде. Бары күбрәк халык җырларын, тавыш күрсәтә торган җырлар, шундый җырлар җырлап, бу концертны без җырлап чыктык. Бер ел үткәч, яңадан шушында килдек. Аппаратура бар, бу ел эшли, җанмады Аллага шөкер. Җырлый башладык. Бер заманны запискалар белән сәхнә тулмасынмы? Аппаратурасыз гына, микрофонсыз гына җырлагыз, пожалуйста, дип. Менә Аллага нәрсә кирәк. Күп кенә җырчыларны таныткан иң популяр җырлар нәкъ менә Зөфәр Хәйретдинов иҗаты. Берничәсен генә атыйк. Алсу Әбелханованың мәхәббәтнең соңгы төне, Лилия Муллагалиеваның җыр кырсын күңелгә, Салаватның салкын чәй, Гөлнара Тимерҗанова парлы ялгызлар, Хәния Фәрхинең авыл кише һәм әлбәттә инде Зөһрә Шәрифуллинаның су буенда учак яна хиты.
Su boyunda uşak yana, sönmez iken tanga şahlı. Uramında tuğan avlım, tabarmın kuk bala şaklı. Tatarның авылдан шыққан кішісі үшін махсус жазылған гимн кебек ол. Беренче җырларын ул Мансур Гыйльми дигән тәхәллүс белән язган. Бүген инде аның җырын башкармаган җырчы сирәктер. Үзе дә авторлар хокукын яклап, 20 елга якын Россия авторлар җәмгыятен җитәкләде. Бу эшне башлауда гаделсезлеккә риза булмаган, дөрестлек эзләргә теләгән халкы сәбәпче. Менә бар композитор Зөфәр Хәйретдинов, бар җырчы Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр Хәйретдиновның материал ягы композитор Зөфәр Хәйретдинов караганда 100 мәртәбә зуррак. Зөфәр Хәйретдиновның уңышлары композитор буларак, җырчы Зөфәр Хәйретдиновка караганда зуррак. Менә материал ягы начаррак. Һәм бу минем өчен гаҗәп хәл. Һәрбер цивилизованный илдә автор аның бер генә бик популяр җыры булса, ул инде ул гомеренә үзен обеспечивает. Бездә юк кызганчы каршы. Һәм менә шушы нәрсә мине уйландырды. 90-нчы еллар ахырында бер продюсерлык компаниясе белән бергә Татарстанда авторлар җәмгыятен оештыралар. Аннан икенче компания белән Татар авторлары җәмгыяте төзиләр. Андагы кайбер гаделсезлекләрне күрә дә китәргә була. Аннан инде Россия авторлар җәмгыятенең Татарстандагы оешмасының җитәкчесе була. Тырыштым мин шушы эшләү дәверендә авторларның да хокуклары бузылмасын һәм җырчылар да инде артык зыян күрмәсен. Безне Зөфәр Хәйретдинов шушы рау белән талый дип. Чөнки закон бар бит, закон мин түгел, закон. Законны без бары тик эшләтергә генә тырыштык. Инде хәзер яшь 60-тан арткач, шушы ике ут арасында булу миннән алҗытты. Бу минем дөрес әйтергә кирәк, җырчы буларак карьерамда бераз инде киртә куйды. Мин бик күп касырларны калдырырга мәҗбүр идем шушы эш аркасында. Әле халыкка әйтәсе сүзләрем, җырлыйсы җырларым бар ди. Насыйп булса гастрольләргә чыгырга дигән планы да бар. Бүген инде ул башка, күп нәрсәгә карашы үзгәргән. Минем җиңел җырлар, бер көнлек җырлар язасым килмәй. Бүген мин инде Зөфәр Хәйретдинов бүген үзгәрде. Зөфәр Хәйретдинов язасы килә бары тик бүгенге көндә мәгънәле, тирән мәгънәле җыр. Еллар үткән саен менә үсә бара торган җыр булсын ул. Халык әйтсен, кара нинди җыр язган булган икән дип. Иң кызыгы Зөфәр Хәйретдинов бала вакытында төзүче дә, җырчы да түгел, спортчы булырга теләгән. Көрәш, самбо, футбол белән шөгыльләнгән, бәлки спортчы да булып китәр иде. 18 яшендә көчле авыруы кымачаулый. Хәзер ул җаны тәне белән волейбол уенына мөкиббән. Институт соңгы курсларыннан мин гел волейбол уйнадым инде. Бүген дә һаман да мин волейболга җөрим, анда безнең күзебездә команда бар. Алар арасында иң карта мин инде бүген. Зөфәр Хәйретдиновның гомере 3 тапкыр кыл өстендә була. Ул мөгъҗиза белән генә уттан, яшеннән һәм судан исән калган. Аллаһ коткарды ди. Инде 10 еллап дин юлында ул. Менә шунда күчкәч, мин инде газоннар утырткач, Закирга әйткәнем икән, бу җирдә чәчәкләр утыртырга дип инде ул шунда розаларны алып кайтты. Мин утырттым. Бик матур чәчәкләр, чәчәкләр арасында чәчәкләр патшасы итеп күрәм мин розаларны һәм иң яраткан чәчәкләр минем розалар. Менә бакчадагы башка чәчәкләрне, алар инде бетерсен хатırımның хезмәте, улаларны карый. Зөфәр Хәйретдиновның мәхәббәт тарихы да кызыклы. Ул армиядә булганда беренче мәхәббәте кияүгә чыга. Һәм ул озак кына барлык хатын-кызларга ачулы булган. Туганнары аны Зөһрә исемле табиб кыз белән таныштырырга уйлый. Һәм Зөфәр аларда булганда бала авырый дип өйгә чакыралар. Ашым килбәгә ишек төбендә генә утырам почти. Зөһрә керде. Дә топ туры бу миңа да карамыйча, мин дә күрмичә узды бала янына. Бала янына узды, баланы карады, тегеләй була. Мин инде утырам, миңа внимание юк. Хәш, бу хушлашса чыгып та китте. Митен вот это да. Менә кызлар шулай булалар. Өйләнешкәч мин бер үпкәләп җөридем нәрсәгәдер. Ул миңа утыртты да, әйдә шулай сөйләшәбез ди. Менә син үпкәләп җөрисең, нәрсәгә үпкәләгәнен мин белмим ди. Аңламыйм да ди. Бер нәрсә дөрес түгел икән, кара каршы утырабыз да, миңа барысын сөйләгәч мин аңлармын, килешербез. Чынлап та ул безнең тормышта бик булышты, бөтен мәсьәләләрне тикшерергә. Тавыш
Тәргәне дә жуганың. Мине, может быть, булгалыйдыр, но ул аны бик әйбәт кенә мине дә тынычландыра белә, балалар белән дә бик тыныч, балалар өчен бик кайгыртучан. Хатыны белән 40 елга якын бергә алар. Бер ул, бер кыз үстергәннәр. Бүген инде рәхәтләнеп оныклар сөя. Гастрольләр, концертлар белән балаларына җитмәгән игътибарны оныкларына бирә Зөфәр Хәйретдинов һәм җәелеп иҗат итүен дәвам итә. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.